Дуслар, biz bugün әбиләребез тарафыннан бик еш пешерелгән һәм бүгенге көндә инде бөтенләй дә онытылып бара торган бер ризык, ул Казан пирмәнкәсе ясарга өйрәтәбез. Ни өчен бу ашка мөрәҗәгать иттек соң? Чөнки менә бүгенге көндә дөрес һәм сәламәт тукланырга теләүче гаиләләр көннән-көн арта һәм без бүген әзерлисе ризыгыбыз аларның күңеленә аеруча хуш килер дип уйладык. Бу пирмәнкә өчен без алабыз җитен яки киндер орлыгы. Безнең мисалда бүген менә җитен орлыгы ул. Без аны килегә салып төяшәкбез һәм шушы төелгән киндер яки җитен орлыгына без бәрәңге буламыгын кушачакбыз. Дуслар, менә безнең шушылай эшләбез әзер булды. Монда бәрәңге буламыгы әйткәнебезчә һәм җитен орлыгы. Тузларын, бурычларын шулай тәминчә без аңа салдык. Хәзер инде без әзерлибез пирмәнкә өчен камыр. Камыр өчен без алдык гадәти пилмән камыры. Аны җәеп, без хәзер пирмәнкәләребезне ясаячакбыз. Менә безнең пирмәнкәләребез шушылай әзер булды. Без аларны ясап бетердек һәм хәзер инде без аларны пилмән кебек тузлы кайнаган суда пешереп алабыз. Менә безнең пирмәнкәләребез шушылай әзер булды. Без аларны җыеп алдык һәм табынга биргән вакытта эретелгән атланмай белән бирәбез.